Исәнмесез, кадерле туган кардашларым. Здравствуйте, дорогие друзья. Мы сегодня с вами вновь в Центре национальных культур города Ялуторовск. И хотим вам рассказать о народных инструментах татар. Ну и тут, конечно, инструменты и сибирских татар. Что хочу сказать. Сегодня у нас в гостях человек-оркестр. Он не только знаменит в нашей области, но, можем сказать, во всей России. И беренче сұрауым, исәнмесез, қадірлі әбізер. Беренче сұрауым сізге. Біздің татар халқы элек-электен моңға, мұғамнарға бай болған. Олар шатлықта да, қайғыда да олар жырлағаннар, сабан тойларында да бейгеннер, тойларда да бейгеннер, керек болса ялағаннар да. Менә ең бірінші біздің ойын құралынан, элекке ойын құралынан сіз нендей құралыны әйтіп кетер едіңіз, таныштырыр едіңіз біздің білер? Зухар апа, шуны айтасым келе енді біздің Сібір татар халқымызында ең бұрын ойын құралы этно-фольклорный инструмент деп айтамыз еді ойын құралын. Бұл біздің қазіргі күнге қадар сақланып, хақ қасиятларында сақланып келген. Һәм де енді біз аны китаплардан оқып, біліп, аның ойнау үліші, шығышы табысқиятларда болған енді. Ол музейлерде бар ма екен, анысын әлі барып, көріп білішесі бар. Ну, енді біз енді... Не деп аталар? Ойын құралы, міне менің құлда Зухра апа, ятаған деп атала. Ятаған. Ятқат ятаған ма? Ятаған. Не үшін ятаған деп еткендер? Ну, яттып, ойны тұрған болғандыр енді. Ятқызып ойны тұрған ятаған деген ойын құралы. Ну, аны енді нешек ясағандар? Әлек тағарақ бұлға бетін. Шул тағарақны ойып ағаштан, формасын кетіріп, тағарақтың ішін ойып алғандар. Һәм асқылы үшін яуып, как дікі шекілі бұла енді. Из дерева. Да, аны шыршыдан япқандар, міне дікі үшін. Һәм үстәге дікі үшін шыршыдан ясағандар. Ян яқтағы нелеріні алар енді саснадан, біздің нарат ағашынан. Ясап, мұнда қыл ұрына тарттырғандар, неден ішегеден тарттырып қыл ясағандар. Ішегеден, хайванның ішегесінен қыл ясағандар. Қыл ясап, һәм де енді міне аны шушындай сүйеклер білен қойның сүйегінен кепкеннен соң шушы поставка ұрына қойғандар шушы сүйекні, міне шу сүйеклерін қойып, төләге сүйеклер енді. Сарық сүйеклер. И шуны қойып, енді тауышлар шығарып, иплеп кені тауыш шығарып, шушы ятаңа қошылып ерлі тағам болғанда. Мұғамнарыны, дастанларыны, әйтімлеріні шушында шушы ятағанда ойын болғандар. Бірінші ойын құралы деп әтсек те бұлайын. Бірінші ойын құралы, бірінші ойын құралы ятаған, оны енді бас ятаған деп әйтелер. Енді мұнда әлеке бұраңғы не білен фольклорны тауыш білен жырлағаш, бұраңғы тегі Гарловой пени біленді, мұнда Гарловой пени де қошылып кеткен. Әлек Сібір татаны боғаз білен желе тұрған тауыштарда болған. Этно-фольклорный инструмент ятаған. Ятаған. Мәне қазір тыңлап қарайбыз, тыңлап, аңар шоңар қошылып бір элекеге Сібір күйе, Сібір татарлары нешенші ғасырда Түркия кеткен вақытта ерлаған ерлары айырылу деген ер. Айырылу. Қыраппа шоны жерлап қарайық. Мен сізге болсам алайса. Сізде бір ойын құралы, сенде де құлыңда, менде ойын құралы ятаған. Шул екі ойын құралын қошып, жел, яңғырлар шығарып, тауыштар шығарып. Ойын құралы нәрсе деп әйтәбіз? Шумовой. Шумовой инструмент, мұнда яңғырлар. Менә мұнсы ясалған неден борщевик нейсінен, растениясынан, өсімліктен. Ол кептірілген. Аның içine, чтобы шумовой болсын, мында яңғыр, то есть дождь, как бы это, таушлар, шум дождя здесь, может быть ветер, да, а там внутри тоже сушеные зерна овса. Ну давайте попробуем. Başladık, мен проигрыш берем, сен başlayın.
Sibir ilinden sıkan su Enti kara yerlerge Sibir ilinden sıkan su Bastı kara yerlerge Sarbayıştık, sağınıştık Haydalmadık illerge Sağınıştık, sargıyıştık Haydalmadık illerge Mına Sibir köyünün bir ülüşü, bir küpiyeti Indi bu oyun kuralında şiirtip oynaganlar. Zühra Pavna şöyle şiirtip, indi diğerini jiyiştirip, подбор ясап, şöyle tavuk çıkar. Mına звучание şuşundayrak bir kilişli, bir onlu ansambllerde oynayıp, ansambllerde jarlarlarga oyun kuralı. Сейчас Абузар руководит ансамблем. İsmi ничек? Bizim Tümen şəhərində, Tümen tarasında indi, o küptəndən bir 10 yıllab indi bizim uyuşturulğan xalq etno-folklor qrupu bizim UMAY. Instrumental folklorunu ansambl deyib etəbiz. Onda bizden indi olapalar iri, bұрынғы tavuşları bilen elekege folklor tavuşları bilen yerlidir. Emine şuşlara qoşulub yerlayız. Ну, рахмат sizge. Endi ikinci oyun kuralına, muzikal oyun kuralına көчәбез. İkinci muzikal oyun kuralı Sornoy dip atala. Sornoy. Sor ул камыш, Noy mögöz, то есть rock. Менә шул Sornoyдан аның инде менә монсы mögöздән ясалган, а монсы инде камыштан, из камыша сделаны. Ага, из камыша. И тоже, это очень старинный народный инструмент, а сейчас мы послушаем, как звучит. Sornoy, Türk халык oyun kuralын, урысларда. Türkоязычный. Жалики деп атабыз, урыслар да ойнайды, татарлар да ойнайды. Инде bir Türk халкында барсы да кыргыздар да ойнайды. Bizning naционалистлар көп. Мына тыңлап кетейік Sornoy тавышын. Güçlü тауыш. Да, güçlü. Этот инструмент, он как бы это называется тюркоязычный, да, духовой инструмент. И поэтому сейчас мы, как раз у нас многонациональная наша страна и вообще в мире, вот этот инструмент пользуется очень хорошим спросом. Да. Сейчас мы перейдем к инструменту, который называется курай. Курай. Курай – это тоже сделанный из высушенного стебля зонтичного растения из борщевика. Вот борщевик. Ну, из потоньше, которая часть потоньше. И на лицевой стороне здесь находится отверстие. И на тыльной стороне тоже, да, одно отверстие. Курай – это бывает разного, можно сказать, размера. От 40 сантиметров до 100 сантиметров может быть. На курае играет в основном, раньше играли мужчины, ну а сейчас, например, в Татарии, в Башкирии, у нас, это кто научится на курае играть, тот и играет. И всегда эти вот наигрыши соответствуют танцам женщин. Еще можно на курае играть в сопровождении оркестра. То есть курай солирует, а оркестр подыгрывает, можно сказать. Айдагыз Абузар, ойнап күрсәтегез әле. Зөһрә апа, инде менә курайны әйтеп киттек. Курай инде безнең кура агачыннан, кура үсемлегеннән ясалган, үзебез ясаган, кура киптереп, менә тыңлап китәк. Ну, Үзең ясаган бу инструмент. Курайларның төрле, ике төрлесе була инде, 3 төрлесе була. Шушы кура агачыннан агач курай дип әйтәбез менә.
ағаш қурайдан ясалған ағашны ойып іштен. Һәм дә тимер қурайлар. Қуыш ясап. Қуыш яса тимер қурай, менә тимер қурай. Һәм пластмас қурай. Хәзерге вакытта инде современный дә пластмас қурайларны үзләштерә башладык. Ну, менә шушы инде настоящий дип әйтәбез, чын қурайның қура үсемлегеннән ясалганны үзебез ясаган. Балдырганнан ясаган қурайдан тавышын борынгы көйләрне тигез протяжный дип әйтәбез. Сузынкы көйләр уйнарга була. Қурайның бит тавышы, он нежный звук, мягкий звук, но не сильный. Да, шуны тыңлап карыйбыз хәзер. Әйдәгез тыңлыйбыз. Бу да элеке борынгы көй, сузынкы көй, сандугач дип атала. А как звучит на железном курае? Вот менә тыңлап китәбез инде хәзер тимер курайга. Тимер курайда инде монда бу безнең бик көчле яңгыраш. Туган телне. Ничек дип аның тавышы менә хәзер көчлерәк. Һәм дә инде шу бию көйләр уйнала монда, кызу көйләр, тапмаклар, частушкалар дип әйтәбез. Менә шу көйләр уйнала. Хәзер беренче үзебезнең туган тел көен тыңлап карыйбыз. Хәзер менә бурмылан уйнарга. Шундай бурмылан да чыгарасың айым авазны. Шул киеп чыгайны безнең хәзерге вакытта. Бу бигрәк тә ни түзеп утырырлык түгел бу көйгә. Шундый көйләр чыккач ничек түзеп утырасың? Биергә төшеп битәсең. Икенче түгел инде. Киләсе инструментлардан тагын берсе кубыз. Кубыз ул щипковый инструмент. Аңа тияргә кирәк. Ул самозвучащий инструмент. И основа делается из меди, да, это металлический, а язычки делаются из стали. И звучит, конечно, очень такой, как сказать, необыкновенно. Әйдәгез, уйнап күрсәтегез әле. Зөһрәпәйне моның тарихы киң таралган. Бу кубыз бездә генә татарлардан, ул кыргызларда, казакларда, хантыйларда уйналып килә. Хантыйларда инде как шаманский инструмент, ә бездә инде хәзер башкортларда, ул инде безнең татарларда шушы уен коралын безнең ничек дип әйтәсем, ритмик рисуноклар ясап, шулай итеп төрле тавышлар, табигать тавышларын чыгартырга була, шул тавышлар белән кушылып, инде шушы уен коралы кубыз. Башка менә казакларда камыз диләр, бездә кубыз диләр. Урыс иптәшләре бездә аларда варган дип әйтәләр. Аларда уйный, бөтен халык уйный шушы уен коралында. Кубыз, бу тимер кубыз. Тимер кубыз. Хәзер тыңлап карыйк тимер звучаниесе.
да шабалар монда. Инде төрле Это импровизация. Да, импровизация. Халык көйләре. Әпипә дә уйнап китте, монда халык көйләре инде. Если увидишь, что на Сабантуе, если увидишь, что скачки, то можно на этом инструменте дать звук скачек. Да. А если кто-то пляшет, то звук төйдіру. Да, да. Рахмат. Инде тағын бір нейге музыкаль құралына көчәбіз, ойын құралына. Бу инде тош сыбызғы деп атала. Тош. Бу эшләнгән недән? Из балчык нәтедән, то есть из глины, вылепленной внутри там как бы это пустота. Ну, формы разнообразные. Это уже зависит от национальностей. Например, татар халқы, аны в основном татар халқы да, қалған национальностьларда, алар аны не құштық формасында ясағаннар. Болған алар итек формасында да болғаннар. Түрлі конфигурациялары болған. Әйдәгіз тыңлап қарайға бізер. Біз хаптыбыз мұны күгәршен деп. Күгәршенне көрілтей, көріліп, үй башларына көріліп тұрады. Соны тауыштарына шағырсақ, байын. Как голубь, голубь. Құштауышлар, не тауыштары, бұрынғы неге, тұр фольклорға. Құштауышлар. Еғышлы инструмент, шыны қоша ойнарға алға. На этом инструменте, наверное, играть в лесу. Урманда. Как бы слушали эту мелодию птицы. Да. Еще хочу остановиться на инструменте тумпра. Тумпыра. Тумпыра. Татарларча, біздікілерінікі тумпыра. Тумпыра деп атала. Енді бұл біздің халық ойын құралы нешік деп айтайым, сақланып келген тумпыра. Бұл енді өзің әйтмеші бүтін халықта да бар. Түркі халқында келе бетінде бұл. Қазірге сақланып келген. Менің қолда бұл қазақ тумпыра. Біздің Сібір татарларының бұлғаран яфрақ құрмысында. Яфрақ құрмысында наварып, яфрақ құрмысы кішілетіп, ол домбыралар ясалы бітмеген, яса бітіргеш, екіншісінде Аллам бойса. Міне, анда енді бұл ойын құралында шулай оқ, өзі біздің халық күйлері ойнарға бұла, шул оқ башқа тақматлар ойнарға бұла, ансамбліға қошылып. Міне тауышын тыңлап кетек, екі стұрна енді мұнда, екі стұрна, бірінші стұрнасы біздің неден нәселі сольдан, и мұның стұрайы Зухрапа кварта. Кварта біздің татар халқында строй пентатоника, һәм дә основасында лежит төп нейінде кварта белән квинта. Менә бу домбырада кварта изучайта. Шул квартага кушылып көйләр чыгарабыз инде, шиирттереп. Мәсәлән, бер менә современный безнең яшь вакыттагы җырны җырлап карыйбыз. Оныттым бай. Шуны җырлап уйнап карыйк әле. Можно играть и современные песни, лишь бы был человек, оркестр. Как мы называем обязательно? Обязательно. Менә кыл кубысы дип әйтәләр тагын. Кыл кубысы. Менә бу инде моның историясе бик тирән. Кыл кубысы. То есть элекеге борынгы нигә барып кайта. Безнең халкыбызның элекеге мирасына, элекеге нейне. Старинный. Старинный. Менә ятаган булды бит беренче уен коралы. Иң беренче уйнаган. Менә атыйлар кыл кубыз дип.
Бу шулай ук Зөһрә апа, бу бөтен Төрки халкында. Аерылып тора только ни белән, фасоны белән, формасы белән, фасоны белән. Безнең урманнар эчендә гел, урман, яфраклар булгач, бездә яфраклар. Һаман шул яфракны бөтен менә киемнәрдә дә бөтен орнаментлары яфрак, шул яфракның формасын ясаганнар, ишен уйганнар. Бу бездә агач, сосна дип әйтәбез инде, бездә нарат агач икән булгач, ниен аның төп өлешен нараттан, деревянча нидән ясаганнар. Аркасын дип әйтәләр, аркасын. Уйганнан соң, менә бу деке урына инде тарттырганнар болан тивесе. Болан тивесен эшкәртеп, тарттырып, менә мин шулай иттереп, менә шкура из оленя. Әйе, нигә карап китапка, схемага карап, үзем ясаган уен коралы кыл кубыз килеп чыкты. Менә струнасы кылы дип әйтәбез инде, атның кылыннан, койрыкның кылыннан тарттырып эшләгәннәр. Из конских волос. Да, менә юка гынаның ни, менә күрәсезме? Менә юка гына. И беренче ниде, менә юка гына. Шуны җыеп, беренче струна да 65 штук. Икенче кылда, икенче ниде 75 штук. Шулай тарттырып, на первой струне и 75 на другой струне конские волосы натянуты. Да, шулай ук. И ничек дип әйтәсем килә, шуларын тарттырып, тиешет көйләнү өлеше строй дип әйтәбез инде. Также моны квартага көйләгәннәр һәм квинтага көйләгәннәр. Квинта белән кварта китереп. Солләре мәсәлән, примерно релә дигән шикелле. Шулай иттереп квартага көйләп. Хәзер менә тавышын тыңлап карыйк инде. Монда менә монсы тоже кылдан ясалган. Бу ни смыча урыны таягы инде тоже шулай бүгеп агачтан бүгеп эшләнгән, бу современный инде, магазиннан сатып алган. Аны элек ясаганнар ясаганнар, элек шулай тарттырып, шулай итеп ни белән. И ничек дип әйтәсем килә һәм тоже атның кылыннан, муелның ниеннән тарттырып, ул муелны киптергәннәр, и шул формада калган. Ни җәя формасында. И шуңа тарттырганда бу инде ат кылы. Бу настоящий ат кылы. Конские волосы. Хәзер монда уен коралларына күчкәнче, уйнауга күчкәнче, Себер үзебезнең Себерне әйтәбез бит инде, бездә урманнар, күлләр, урманнар, җил табигать, җил тавышлары, буран тавышлары, анда хайваннар, бүреләр, айлар дигән шикелле. Менә шуны тыңлап китәбез. На природу похоже. Это ветер, наверное, да? Это волк и волчица тут были. Старинная мелодия о тоске по родине. Очень хороший, да, Акалфак, да. Это тоска по родине, можно сказать. Эта песня такая, что это, да, даже слезы вызывает. Да, шуны шулай итеп кушылып, бергә уйнап җырлаганнар инде. И һәм дә теге ат та чабабыз бит инде. Скачки. И күчәбез Себер түйдереп биюгә, бию төенә. И на пляске переходим. Я бы сплясала, но тут не звучит. Менә 2-3 нота, и шуңа түйдергәндә түйдереп уйнап утырганнар шулай. Ни түйдеритем, монда түйдереп булмый. Паласлар җайлап куйганнар. Менә кылкыбызның яңгырашы. Хәзерге вакытта
Шул ансамбльләргә кушып, шушы көйләрне уйныйбыз. Бигрәк тә матур, көйләре иң самый главный дип әйтергә була. Это человек, который играет на таких инструментах, и тот человек, который, вот Абузар, который сам смастерил эти все инструменты. И смычковые, и вот ятаган, менә монсында. А теперь я вас хочу попросить еще познакомить нас. Вот, тагын менә монсы. Менә монсы безнең борынгы уен коралы инде. Бу инде безнең Старинная народная төрек инструмент. халкында һаман килә инде, төрек Из халкында. Турции, как бы можно Татарларда да сказать. бездә дә моны саз дип әйтәләр. Саз уен коралы. Саз. Моның шулай ук агачтан ясалган бит Саз, инде. ол переводится, наверное, көй или еще что-то такое, может быть. Менә шундый ни дип аталган. Ни корпусы уже ниләрдән, агачлардан эшләнгән. Чикләү агачларында дип әйтәсем инде бу ни өчен. Ореховое дерево. Да, диколоши шулай ук чыршыдан. Чыршының Саз из сосны, ниләр дека из төрекләр сосны. Кытайдан алып кайтып чыршыларны ясыйлар икән. Кытай чыршылары бар, Кытайда үсә торган. Монда инде безнең, наверное, безнең үзебезнең чыршы агачына ясалган. Бу уен коралы 3 кылдан тимер кыл тартылган. Трехструнный. Да, трехструнный тимер кылдан. Аның строй получается инде безнең народный строй. До ми соль дип әйтәсем килә. Стальные эти. Һәм озвучаниесе шул дастаннарны, шул озын көйләрне, борынгы көйләрне сузып, ташфай итеп чиртеп уйнаганнар. Чиртеп уйнарга, чиртеп уйнарга да медиатор яфрак формасында шул нидән кисеп, кожадан кисеп. Менә шулай итеп чиртеп, ударлар белән, перебойлар белән, и терминлар белән итеп, матур итеп чыгарганнар. Менә мәсәлән, озвучаниесе. Более восточная мелодия. Шул ук мәсәлән, акалфатны. Любую песню можно вам, Любой көне да, нитеп уйнап любой песню можно звучанчы тимер булгач, әзрәк безнең играть көчлерәк и тә. петь. И Да. кыл ние. Ние. Тимер тавышы, Тимер тавышы, как можно Мәсәлән, сказать, яңгыраурак, да? Яңгыраврак. Үзенә бер төрле ни дип әйтәсем килә инде. Звучаниесе, үзенә бер төрле яңгырашы. Менә шундый саз уен коралар. Шул ансамбль бергә уен кораларны кушып, инде менә дигән ансамбль килеп чыга инде шушы сазда уйнап җибәргәч. Һәм дә шушы кылкыбызда, дамбарада. Инде менә хәзер без күчәбез ниләргә? Гармоннарга, тальян гармонына күчек. Тальян гармоны примерно, наверное, где-то в 17 веке, да, появился. Анда булган Вараксин дигән мастер. Шул Вараксин мастер язаган тальян гармонны. Тальян дип атаганнар. Ансын әйтә алмыйм. Тальян дип. Это однорядка гармон. Менә бу однорядка гармонны ничә яшь соңга, ничә ел? Моңарын 70-80 яшь. Где-то 70-80 лет. Әти бабайдан калган уен коралы, тальян. От дедушки, может, даже от прадедушки. Да. Вот остался этот инструмент. Зухра элек бит инде бу магнитофоннар булмаганнар, записьлар булмаган. Ни магнитофонов, ни пластинки не играли, да. Кайгысында, шатлыгында шушы гармон коткарган. Да. Бу гармон белән сугышка да киткәннәр, Зухрапа, сугышка уйнап, авыл көйләрен тарттырып. Һәм дә, ничек дип әйтәсем килә, уен коралы тальян, однорядка, инде бу безнең татар халкының бик яраткан уен коралы тальян. Ну, тальянда инде ул ничектер, ник өчен тальян килеп чыккан? Тальян инде урыс, моны инде урыс халкы да уйный бу уен коралында. Однорядка бу теге аккордеон ине да булгач, фортепиано ашап китә бит инде бер ләткәнә булгач. Инде бу мастерның үзеннән тора. Вараксин дигән мастер белән, Винский дигән мастер белән, аларның гармонның тальянның гармонның төрлесе.
атала инде. Ну, Тальян дип, может, татарлар да бергәннәр дип уйлап китәм я думаю, потому что тал, то есть из дерева сделаны как бы вот эти талдан ясалган шикелле, талдан. Ян это Джон, то есть душа, поет душа. Душа поет. Да, можно так перевести. Тальян дип, тальян дип. Тальян дип. Менә тавышын тыңлап карыйк, авыл көйләрен, бер авыл көйләре. Taliyan garımınımını sizi cırlavan ilerge şol secırlavan min oynavan kalsın sağınıp silerge secırlavan biz oynavan bağısını sağınıp silerge. Мен шулай иттер мәҗлесләрдә, туйларда җырлап утырганнар инде хәбер. Анда бигрәк тә күңелле булган. Анда һәрберсе дә җырлаган да, бейгән дә, сүзләрен дә белгәннәр. Ә хәзер сорыйсың, это из какой песни слова дип сорасаң, ой, не помню, я где-то слушал по сотовому, где-то дип әйтәләр бит. Ә без һәрбер көйнең, һәрбер, менә миңа за 70 уже лет, мин һәрбер көйнең нинди сүзләр, менә бу сүзләр кайсы җырның сүзләре икәнен әлегә Аллага шөкер танып торам. Рәхмәт үзәр. И менә хә бию көй шуңа да менә Чабата көйне бигәннәр бит. Чабата. Чабата көе ласки. Дин Сушкага килсәк, урыслар түйдерүенә, безнең түйдерүгә себерчә. Да. Сербиянка. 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 Хоп, хей! Да, бигрәк тә. У тальян гармоннарында, чтобы хорошо звучало, получше все звучало вот это тальян гармоны, да, аңа ниләр кыңгыраулар да утырганнар. Кыңгыраулар булган. Кыңгыраулар, то есть колокольчики были маленькие. Ну, монда инде аның içindәге ни өлеше җиздән булган, телләр, тел өлеше. Телләре. Салкында да, яңгырда да, суыкта да, жарада да бер нәрсә булмаган. Там железные были. Курыш телгә, курыш. Шуңа күрә цельный планка дип әйтәбез инде, монда ясаган, мин ачып караган цельный планка. Бу якта да шулай. Бу 3 аккорд тора инде. Бас. 3 аккорд. Тоника, доминанта, субдоминанта. Самые нужные. Да, самые нужные. Бергә кушу уйнаганда менә нинди матур килеп чыга. Инде менә монысы бу инде современлаштырган инде бу Казанда мастердан Ифратабидан ясатып алган шу гармонның тальянның кичкенәсе. Балачага дип әйтәм. Инде бу сәхнәдә уйнаган вакытта залда инде как шоу күрсәтер өчен анда кичкенә гармоннар миндә күп, 6-7 штук, бер шмада. 6-7 штук. И менә бу әйтер яштырып у него еще дома остались. Менә тыңлап китик хә. Менә. А всего там сколько? Монда еще 4 тавыш кына, 4 тавыш. Аның строй хроматический получается. Бер та эткәндә ничек ичәм. Бу уйнау бик кыен. Конечно. Ну, примерно да. А бу якка эткәндә икенче тавыш. Когда вытягиваешь один звук, а когда втягиваешь, уже другой звук дается. Итого 8 голосов. 4 тавыш килеп чыга. Менә кичкенә гармонымыз, кичкенә тальян. Играть, конечно, я еще раз повторяюсь, играть нужно большое мастерство на таких инструментах.
Ну, теперь мы перейдем как бы к заключительной части нашей встречи, Абузар. Перейдем на гармонь. Гармонь – это двухрядка, очень распространенный инструмент, музыкальный инструмент. И на этих инструментах, что бы ни заиграл, кто бы, конечно, мастер играет, который умеет играть, кто бы ни заиграл песню, пляски или на месте устоять невозможно. Сейчас мы хотим вам это... Как дуэт. Сейчас мы... Халық күйлерінің бұрынғы халық народный песню. Народную песню, да. Шахта күйлерін, анлар енді. Бүйі күйлерін. Это почему посвящали вот эту мелодию это шахтова. То есть на шахте работать очень было трудно. И поэтому, когда они выходили, они как бы как отдушину играли на гармошках, пели и дали душе отдохнуть. Да, душе отдохнуть. Такая мелодия задушевная. А сейчас мы вам хотим еще раз плясовую. Залида. Залида бай. Залида. Татарчасын, анасын русчасын ойнап қоярбыз ма, жоқ ма? А сейчас, конечно, раз мы же сибирские татары, и мы плясовую сибирскую обязательно хотим вам показать. Переходим. Хурматлы дуслар, на этой волне, на плясовой, мы хотим закончить нашу встречу Абузар белән с человеком-оркестром. Абузар, сезгә бик зур рәхмәт, киләсе очрашуларгача. До свидания, до следующей встречи в эфире. Рәхмәт, Зөһрә.